41 янгын сөндіру бүлігінде ашық ишекләр көне 3 мәктәп укучылары әлеге хезмәт белән якыннан таныша. Бүлек башлыгы Юрий Глушков балаларны янгын сөндерү машинасының техник мөмкинлекләре һәм башка җиһазлар белән таныштыра. С детьми проводим экскурсии как в садиках, так и в школах. Сами к ним ходим, проводим уроки безопасности. К нам сюда они приходят на дни открытых дверей. Всегда это для них как бы радостное мероприятие. Ну и надеемся, кто-то из них в конце концов определит для себя путь работника пожарной охраны. Чара барышында укучылар янгын хезмәте, янгын сөндерү техникасы, махсус җиһазлар, киемнәре турында белде. Шулай ук укучыларга янгын куркынычсызлыгы чаралары, үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләделәр. В этом баллоне находится сжатый воздух, и пожарный может при помощи такого аппарата находиться в заземленной среде и дышать свежим воздухом. Время защитного действия такого аппарата 60 минут. Янгын сөндерүченең җитез хәрәкәтләр белән күп катлы йортка менүен укучылар аерым бер гаҗәпләнү белән күзәтте. Әлеге һөнәр ияләренең физик яктан көчле әзерлекле булырга кирәклеген белделәр. Кем белә, бәлки укучылар арасында киләчәктә янгын сөндерүче һәм коткаручы һөнәрен сайлаучылар да булыр. Чтобы стать пожарным, нужно быть физически активным, мужественным, сильным, здоровым и любить физкультуру. Экскурсиядә янгын куркынычсызлыгы көтелмәгән хәлләрдә үзеңне дөрес тоту кагыйдәләренә басым ясалды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.